Шушы көннәрдә Буа районының Арктика боз сарайында танылган табиб, фән докторы Камил Зиятдинов истәлегенә төбәк-ара хоккей турниры узды. Уеннарны оештыручы Буа якташлыгы җәмгыяте кубогына барлыгы 4 команда көч сынашты. Кемнәр җиңүче дип табылды? Бәйге барышын Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин да күзәтте. Бызда 4 команда Буаның Арктика җыелма командасы ветеринария техникумы студентларыныкы, Кürşav апасының аграр колледжі һәм Тәтеш районының гражданнар оборонасы училищесі егетләре. Барысы да махсус формалардан хоккей уйнауда тәҗрибәләре бар. Җиңүгә өметләре дә зурдан. Матч барышына арткы планга эленгән баннердан Камил Шагарович үзе күзәтте кебек. Абый Исраил Зиятдинов әйтүенчә, ул да спортка мөкиббән булган. Ул футболга бик бейинде. Камил Зиятдинов истәлегенә хоккей турниры быел 6-нчы тапкыр үткәрелә. Һәр вакыттагыча аны оештыруда финанс яктан тәэмин итүдә Буа якташлыгы зур роль уйный. Безгә күрә бер спорт бәйләме. Аңа күрә спортта тәрбияләнү балалар өчен гаять кирәкле хәл дип әйтик. Хоккей ярышларында беренче урынны Буаның Арктика җыелма командасы яулады. Кубокта аңа тапшырылды. Шулай ук иң яхшы капкачыга, һөҗүмчегә, саклаучыга да бүләкләр бирелде. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.